Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Грант ярдәме яңа проектлар. Радмир Билеев яшьләр иҗтимагый оешмалары активы белән очрашты. Урын җир дарулар кирәк. Түбән Камалар, Донбасста яшәүчеләр һәм хәрби госпитальләр өчен ярдәм җыялар. Мошенниклыкның яңа схемасы ачыкланды. Кара мәкерләр үзләрен идарәче компаниялар хезмәткәрләре дип таныштыралар. Авыл тормышы. Түбән Кама районында этнофестиваль узачак. Орсис Агро җәмгыяте сыйры Татарстанның гранд чемпионы Агроволга агросәнәгать күргәзмәсендә безнекеләр алдыңгы. Ачыктан-ачык сөйләшү. Радмир Билеев яшьләр иҗтимагый оешмалары активы белән очрашты. Әңгәмә темалары төрле: грант ярдәме, яшьләрне эш белән тәэмин итү, яңа проектлар булдыру. Бүгенге көндә шәһәр һәм районда 69 меңнән артык яшь кеше яши. Нәкъ менә алар Түбән Каманың киләчәген билгели ди шәһәр җитәкчесе. Тулырак алдагы материалда. Сугыш кырында кулланыла торган кораллар, пилотсыз очкыч, автомат, граната, аларның макетларын Форпост яшьләр хәрби патриотик хәрәкәте вәкилләре күргәзмәдә тәкъдим итте. Радмир Билеев Түбән Каманың яшьләр иҗтимагый оешмалары эшчәнлеге белән танышты. Бүгенге көндә шәһәрдә төрле юнәлештә эшләүче 7 берләшмә бар. Катнашучылар грант ярдәме, иҗтимагый берләшмәләрне үстерү, яшьләрне эш белән тәэмин итү, яңа проектлар турында фикер алышты. Радмир Билеев әйтүенчә, мондый очрашулар яшьләрнең фикерләрен турыдан-туры ишетергә, аларны борчыган мөһим мәсьәләләр турында ачыктан-ачык сөйләшергә мөмкинлек бирә. Сегодня молодежь это очень огромный пласт работы. Безнең төп бурычыбыз заманча мәйданчыклар булдыру, яшьләр башлангычларына ярдәм итү һәм алар өчен яңа мөмкинлекләр ачу. Август башында Түбән Камада беренчеләр йорты ачылачак. Фиджитал үзәк төзелешен дәвам итәбез, яшьләр инфраструктурасын үстерәбез дип белдерде Радмир Билеев. Бүгенге көндә шәһәр һәм районда 69 меңнән артык яшь кеше яши. Нәкъ менә алар Түбән Каманың киләчәген билгели ди шәһәр мэры. Альбина Вәлиева, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Гипертония урыннан шикәр шире симерүдән интегүчеләрдә җәйге чорда инсульт һәм инфаркт куркынычы арта. Бу хакта район үзәк хастаханәсе табиблары кисәтте. Белгечләр әйтүенчә, эссе көннәрдә йөрәк авырулары саны 10-20% арта. Медицина хезмәткәрләре мәгълүматларына караганда, агымдагы айда йөрәк кан тамырлары һәм гипертония белән авыручы 933 пациент диспансеризация узарга тиеш булган. Нәтиҗәдә табибларга гомуми соннан нибары 300 кеше килгән. Күпләр шулай билгеләнгән препаратларны кабул итүне игътибарсыз калдыра. Һәр 20 минут саен берәр йотым су эчәргә һәм кан басымы үлчәп торырга киңәш ителә. Табиблар әйтүенчә, кеше кан басымы күтәрелү яки кимү билгеләрен сизмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә иртән һәм кичен кан басымын үлчәп, күрсәткечләрне көндәлеккә язып барырга кирәк. Мошенниклыкның яңа схемасы ачыкланды. Кара мәкерлеләр үзләрен идарәче компания хезмәткәрләре дип таныштырып, коммуналь хезмәтләр түләү өчен кушымта урнаштырырга күндерәләр. Әлеге программа мошенникларга телефонга читтән торып керү һәм акча урлау мөмкинлеген бирә. Зыян күрүчеләр исемлегенә эләкмәс өчен шикле сылтамалар буенча күчмәскә, кушымталарны рәсми кибетләрдән генә алырга һәм шәхси мәгълүматларны керткәнче сайт адресларын тикшерергә киңәш ителә. Моннан тыш, әгәр гади квитанциядә яңа QR-код барлыкка килсә, сагаерга кирәк, бәлки бу капкандыр. Түбән Камалар, Донбасста яшәүчеләр һәм хәрби госпитальләр өчен гуманитар ярдәм җыялар. Өс кием, урын җир, дарулар кирәк диләр. Бер гаилә мәсәлән 2 инвалид коляскасын алып килгән. Өйдә аларның кирәге чыкмаган. Донбасстагы госпитальдән ятучыларга ярдәме зур булачак. Җыю пунктына икмәк алып килүчеләр күп. Аннан сухари ясыйлар. Ул озак саклана һәм фронттагылар аны бик теләп алалар. Кирәк яракларны Химиклар проспектындагы 72Б һәм Студентлар урамындагы 9-нчы йорт адреслары буенча урнашкан пунктларга алып килергә мөмкин. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Түбән Кама районында ауылша этнофестивалі узачак. Шора 16 интерактив локацияны үз ичине ала. Халык остаханасы мәйданчыгында кунаклар келәм, туку, шигү, агач кауып ясау, шулай ук милли баш киемнәрен түбәттәй һәм калфак бизәү буенча мастер-класслар узачак. Моннан тыш Түбән Камалар аш-су әзерләү серләренә төшенә һәм татар халкының хуҗалык эшләрен өйрәнә алачаклар. Бәйрәм кысаларында җирле коллективлар катнашында театралештерген концерт программасы планлаштырылган. Этнофестивальдә Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова, Азалия Яфясова һәм Альбина Абрамова чыгыш ясаячаклар. Чара Түбән Кама районының Югары Чаллы авылында 25 июльдә көндезге 12дә башлана. Керү ирекле. Түбән Кама районы сыйыры Татарстанның гранд чемпионы исеменә лайык булды. Казанда Агроволга 2026 агросәнәгать күргәзмәсе дәвам итә. Икенче көнне Агроволга гүзәле сөтчелек юнәлешендәге нәселле терлекләрне үрчетү буенча 5-нче республика конкурсы узды. Төп титул гранд чемпион Түбән Кама муниципаль районының Орсис агро җәмгыяте тонасына бирелде. Предприятие үзен шулай һөнәри зачетта танытты. Хуҗалык вәкиле Валерий Сармаев белгечләр арасында 2-нче урынны алды. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.